Türkiye башкасы Анкарада 13 сәгать. Исәмсез мөхтәрәм таңшар. Бүген 2025 елның 7 апрель дүшәмбе көн. Сез турыдан-туры эфирда Türkiye авазы радиосының татар телендәге тапшырын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГ сышлыгыннан Түрксат 3 һәм Түрксат 4 ярышлары белән 3 тапкыр w.trtdinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT-Dinna кушымтасыннан Voice of Turkey вот ис радио каналыннан тапшырыла. Тапшырыбызның бүгенге чаралышында соңгы хәбәрләрдән соң 1000 еллыктың беренче шәрәке программасы белән Төрки дөньяның йолдызлары язмасын тәкъдим итәрбез. Türkiye авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр. Türkiye белән Берләшкән Гарәп Әмирлекләренең Африка сөйләшүләре Абу-Дабида узачак. Әлеге икенче тур сөйләшүләрендә Африканың үсеше һәм кыйткага инвестицияләрне арттыру өчен хезмәттәшлек мәйданнары корылачак. Türkiye һәм Берләшкән Гарәп Әмирлекләре арасында Африка темалы икенче тур сөйләшүләре Абу-Дабида дүшәмбе көнне узачак. Türkiye тышкы эшләр министрлыгы моны раслады. Türkiye тышкы эшләр министрының урынбасары Бурханеттин Дуран һәм Берләшкән Гарәп Әмирлекләре тышкы эшләр өчен җаваплы дәүләт министры Шахбут бин Нахян Эль-Нахян бу сөйләшүләрне җитәкләячәк. Учрашуда Африкадагы вазгыятка багышланган мәсьәләләр һәм кыйткада икътисад, инвестиция өлкәсендә хезмәттәшлек мөмкинлекләре тикшереләчәк. Африка турында даими сөйләшүләр үткәрү карары 2022 елның февраль аенда Илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоган Берләшкән Гарәп Әмирлекләренә сәфәр ясаганда 2 елның тышкы эшләр министрлары очрашуы нәтиҗәсендә кабул ителгән иде. Бу килешүдән соң Төркия һәм Берләшкән Гарәп Әмирлекләре арасында Африка турында беренче сөйләшүләр 2023 елның 10 октябрендә Анкарада уздырылды. Газа матбугат офисы Израиль көчләренең 20 көндә 490 баланы үтерүен белдерде. Һөҗүмнәрне хәзерге замандагы кешелеккә каршы иң куркыныч җинаятьләрдән берсе буларак сүрәтләүче офис Израильнең вахши үтерешләрен кылырга дәвам итүен һәм балаларның беренчел нишан булуын җиткерде. Бу учурда үтерелгән фәлестинләрнең туплам саны 1350-гә җиткән. Газаның тыныч халкына каршы дәвам итүче һава һөҗүмнәренең авыр бәясенә басма салды. Фәлестин журналисты Израильнең Хан Юнуста оештырылган һөҗүмнәре нәтиҗәсендә тирә килеш янган. Израиль көчләре Газаның көньягындагы Хан Юнуста Насыр хастаханасы тирәсендәге төбәкләрне бомбага тотып, үлемнәргә сәбәп булды һәм һөҗүмдә бер журналистның тирә килеш януы ачуга юл ачты. Һөҗүм хастахана янында журналистлар өчен салынган чатырны нишан итеп алды. Тынычсыз итүче сүрәтләр журналистның тирәдәгеләр һәм коткару вазифалары тарафыннан коткарылырга тырышылганда ялкыннар ичендә калуын күрсәтә. Журналистның Фәлестин Today өчен эшләүче Ахмед Мансур булуы билгеләнде. Türkiye авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Трамп сәясәтенә каршы АКШта масса күләм протестлар башланды. Илбашы Дональд Трампның сепаратист сәясәтләренә каршы протестчылар бергә җылганда АКШның зур шәһәрләрендә масса күләм ризасызлык чаралары башланды һәм бу Трампның Ак йортка кайтуыннан бирле иң зур оппозиция дулкынын тәшкил итте. Вашингтонда меңләгән кеше милли сәүдә үзәгендә җыелды һәм күбесе протест чараларында катнашу өчен илнең 4 ягыннан килде. Дистәләрчә чыгыш ясаучы Трампның көн тәртибен гаепләү һәм бердәм каршылык күрсәтү чакыруын ясау өчен мөнбәргә чыкты. Шурада АКШ акцияләре Трампның глобаль сәүдә сугышы уртасында тагын төшүгә таба бара. Wall Street Илбашы Дональд Трампның
Америка Кушма Штатларына ясалган экспортка керткән киң кырлы тарифлардан соң атнаны мөһим югалтулар белән башлап җибәрде. Бу хәрәкәт базарларны тетрәтте һәм глобаль сәүдә килешмәүчәнлегенең тагын да артачагына кагылышлы борчуларны тудырды. Русия Украинаның төньяк көнчыгышындагы Суми төбәгендә урнашкан Басивка авылын кулга төшерүен һәм җирлектә бик күп торак пунктта Украина берлекләрен нишанга алуын җиткерде. Русия Саклану министрлыгы Басивка авылының кулга төшерүен һәм Суми төбәгендә 12 аерым нуктада Украина көчләрен бәрүләрен җиткерде. Bundan тыш, Горнал, Гуевы һәм Олешня шикелле Русия эчендәге торак пунктларда урнашкан Украина берлекләрен чигендергәндер. Сугыштың барышын көндәлек күзәтүче Украина яклы Deep State картасына караганда, Украина хәзерге вакытта Русия территориясендә якынча 63 квадрат километр мәйданны контроль итә. Бу сан Киевның узган ел белдергән 1400 квадрат чакрымы белән чагыштырганда зур күләмдә кимегән. Шек буенда урын алган һәм араларында Басивкада булган 81 квадрат километрлык мәйдан исә контроль хәле билгеле булмаган җирлек буларак билгеләнә. Русия хәзерге вакытта Украина җирләренең якынча 5тән 1-сен кулында тота. Бу җирләр арасында 2014 елда аннексияләнгән Крым белән Луганский тулысынча диярлек Донецк, Запорожье һәм Херсон төбәкләренең 70%-тан күбрәге урын ала. Моннан тыш, Харьков төбәгенең дә кечкенә бер өлеше Русия контролендә. Мөхтәрәм тамашачылар, Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Мен еллыкның беренче ширеге. Мен 1950 елларда Ирандагы шах идарәсе башлаган һәм 1979 елда режим үзгәргәннән соң 1000 еллыкның беренче 25 еллыгында тизләтелгән атом төш коралын үстерү программасы Дональд Трампның икенче хакимияте чорында Америка Кушма Штатлары белән Иранны тагын бер кат бер-берсенә каршы куйды. Иран илбашы Мәхмүд Әхмәдинеҗад 2006 елның 11 апрелендә иленең уран байыту эшчәнлекләре дәвам итүен белдерде. Әмма Көнбатыш дәүләтләре бу шәһәр, Арак һәм Натанс атом төш объектларында кертеп, Иранның озак еллар буе технологияны үстерү өчен эшләвен белә иде. Яңа 1000 еллыкның башында әлеге объектларның хәленә караганда Иран атом төш программасында алга китте. Тәһран идарәсе 1990 елларда Вашингтонның барлык киртәләү тырышлыкларына карамастан Кытай һәм Русия белән программаны үстерү нисбәтеннән килешүләр төзи. Илбашы Әхмәдинеҗадның 11 апрельдәге рәсми белдерүе Иранның кораллану максатыннан атом төш эшчәнлеге алып баруын тәүге тапкыр җиткерүе буларак кабул ителде. Озакта үтмәде ил Берләшкән Милләтләр Оешмасы координациясендәге икътисади һәм хәрби санкцияләргә дучар булды. АКШ илбашы Барак Обама булган чорда Иран атом төш эшчәнлекләрен чикләргә риза булды. 2016 елда гамәлгә кертү карар кылынган килешү белән ил атом төшне бары энергетика тармагында куллану, уран резервын 98%-ка киметү һәм халыкара контрольне кабул итте. Тик Обамадан соң хакимияткә килгән Дональд Трамп вазифасына керешүгә үк диярлек Иранны иленең иң зур дошманнарыннан берсе дип белдерде. Ул 2018 елда Германия, Англия һәм Франциянең каршы чыгуына карамастан Иран белән төзелгән килешүдән чыгуын җиткерде. Дональд Трамп икенче чорында да кабат Тәһран идарәсен нишанга алды һәм аларның атом төш коралына ия булуына юл куя алмыйбыз диде.
2003 елның 20 мартында башланган 2 Фарсы култыгы сугышында АКШ җитәкчелегендәге коалиция көчләре 9 апрельдә Гыйракның башкаласы Багдадны кулга төшерде. 3 атнадан да азрак дәвам иткән хәрәкәт нәтиҗәсендә Гыйрак армиясе җиңелде һәм Саддам Хусейн белән бергә башка Баас партиясе идарәчеләре башкаладан качарга мәҗбүр булды. Төньяк Ирландиядә ватандашлар сугышы 1998 елның 10 апрелендә төзелгән һәм хәерле җомга дип аталган Белфаст килешүе белән төгәлләнде. Май аенда уздырылган референдумнан соң гамәлгә кергән килешү нигезендә Төньяк Ирландия яңа 1000 еллыкка 29 ел дәвам иткән һәм 4000 кешенең үлеменә китергән сугышны төгәлләп аяк атлады. Уинстон Черчилльдән соң Англиянең иң бәхәсле сәясәтчеләреннән берсе һәм илнең тәүге хатын-кыз хөкүмәт башлыгы булган Маргарет Тэтчер 2013 елның 8 апрелендә 88 яшендә күзләрен мәңгегә йомды. Тимер леди дип йөртелгән Тэтчер 1975 елда консерватив партиянең лидеры дип сайлана һәм 4 ел эчендә фиркасын хакимияткә китерә. Ул 11 ел буе хөкүмәт башлыгы булды. Советлар берлегенә каршы көрәшендә Тэтчер ул чордагы АКШ илбашы Рональд Рейган белән килешеп эшли. Төньяк Ирландия мәсьәләсендәге компромисссыз позициясе, Фолкленд сугышында Англия армиясенең уңышка ирешүе һәм ил икътисадындагы алгарышлар нәтиҗәсендә Тимер леди озак еллар халыкның теләктәшлегенә ия була. Елның 10 апрелендә Польшадан кузгалган һәм Русиянең Смоленск шәһәренә баручы юлчы очкычы аэропортка якынлашканда килеп төште. Һәлакәттә үлгән 96 кеше арасында Польша дәүләт башлыгы Лех Качинский белән хатыны да бар иде. Мен еллыкның беренче ширеге. Төрки дөньяның йолдызлары. Мақтаран Таушар, Олық-Қыры мөнәсәбәтләр бүлекеше, фәннәр докторы Джемил Дуач язмасына негізләндеп әзерләнгән Төрки дөньяның йолдызлары тапшы тезбәбезнең бүгенге чаралышында Писили Султан, Пир Эсад һәм Түрк ислам суфичылыгында мәшәләр турында сүз алып барабыз. Төрекләрнең Писили Султан дип телгә алынган суфи әйтеп баручыларыннан берсе булган Пир Эсад Султан Сельчуклы дәврендә яшәгән. Султан 4-нче Кылыч Аслан чорында 1263 елда вафат була. Пир Эсад Султанның бик яраткан песие бар икән. Аны гел сөт белән ашады. Бер көнне савытка һәм үзе һәм мәче өчен сөт салып, өстен ябып куйган. Пир Эсад иде булмаган чакта, өстен каплап куйган сөткә агулы йылан керә. Йылан савыт эчендә булган сөттән бераз гына эчә дә, калган сөтнең эченә агуын сала. Пир Эсадның хәбәре булмаган бу вазгыятны песие күреп ала. Пир Эсад Султан өенә кайткач, савыт эчендәге сөтне эчәргә теләгән чакта песие йөзенә карап, мыяулый башлый. Султан сөтне эчәргә теләгән саен тавышын тагын да күбәйтә. Султан тагын бер кат сөтне эчәргә теләгәч, мәче Султан кулындагы савыттан сөтне үзе эчә. Сөт агулы булганы өчен шул ук мизгелдә үлә.
Солтан үзен курбан иткән мәшесен каберен казып күмә. Берен кадәр вакыт узгач, вафат булуына якын васиятендә үзенең дә мәшесенең ярына җирләнүен тели. Песиләрне бик яраткан пирнең васияте нигезендә үзе дә табутның сол ягына һәм аяк өлешенә таба җирләнә. Сувачылык йоласында мәше йорт хавираннан күбрәк рухи юл күрсәтүче, символик метафора буларак күренә. Төрек мәдәнияте 1000 еллар дәвамында мәшеләргә карата тирән сөю белән беленә. Ислам дөньясында песинең изге дип кабул ителүенең төп сәбәпләреннән берсе Хәзрәти Мөхәммәднең мәшеләргә күрсәткән сөюе һәм шәфкате. Риваятларга күрә, Пәйгамбәрбез Муәззә исемле песин бик ярата. Аның белән бик нәзакәтле була. Хәтта бер тапкыр песи халаты өстендә йоклап яткан чакта аны уяндырмау өчен кыяфәтенең бер өлешен кисеп алуы анатыла. Сахабалардан Әбу Хурайра мәшеләр белән булган якын мөнәсәбәте белән таныла. Аңа Әбу Хурайра дәрәҗәсендә Пәйгамбәрбез ярашлы дип таба һәм бу исем мәшеләрнең атасы мәгънәсенә туры килә. Бер көнне бер йылан Пәйгамбәрбезнең шәнче бармагын тешләргә җыенган чакта Әбу Хурайраның аппак яшел күзле песие сикереп тора һәм тырнаклары белән йыланны бутарлап ташлаганнан соң горурланып Пәйгамбәрбезгә таба бара. Нәкъ шул чакта Аллаһның Рәсүле мәшене ярату иманның бер өлеше. Көчле итеп яратыгыз һәм сез дә мәше кебек булыгыз дип әйтә. Аннан соң мөбарәк кулы белән мәшенең аркасын сыйпый һәм шуннан бирле мәшеләр бөек түбәдән килеп төшкән чакта да хәтта җиргә кагылмыйча 4 аяк өстенә төшүе кулының шушы изге кагылуына бәйле. Пәйгамбәрбез ул көнне мәшенең башында сыйпаган. Шуңа күрә һәр песинең маңгаенда бармакларының изе буларак 4 сызык була. Төрек ислам дөньясында мәшегә сабыйларын тудырганда ярдәм итүнең зур савап булуы ышануы киң таралган. Чөнки бер песинең Пәйгамбәрбезнең янына килеп, киеменең итәгендә тудыра башлавы анатыла. Пәйгамбәрбез аны тынычсыз итми мәшене шәфкать белән кайгырта. Песи балалары тугач исә киемендә бернинди пучрак калмый, чөнки мәшеләр плацентаны ашыйлар. Пәйгамбәрбезнең өендә дә мәше булганы өчен песине асрау һәм сыйпау савап. Чөнки мәше Пәйгамбәрбезгә тормышының бик мөһим мизгелендә күренгән. Фәрештәләр аның йөрәген чистартып, пәйгамбәрлек мөһерен куйган чакта фәрештәләрдән берсе Сәкинәне чакырган. Пәйгамбәрбез ул ак мәше рәвешендә килде һәм йөрәгемнең эченә кертелде дип белдергән. Түрек суфичылыгының әйдәп барышлардан берсе, Мөхиддин ибн Арабиның мистик тәгълиматларында мәшенең бәйсезлеге һәм тавышсыз күзәтү сәләте кешенең үз эчке дөньясын ачуда корал буларак тәкъдим ителә. Дәүләти үт Төркия солтаннарыннан Солтан Байбарс мәшеләргә файдалы булу максатыннан чыгып, үз исемендәге мәчет янында песиләр өчен мәче бакчасы исемле бакчаны төзеттеләр. Истанбул, Халеп, Бурса, Анкара, Диярбакыр, Керкүк кебек зур шәһәрләрдә песиләр һәр дәврдә шәһәр символына әйләнгән. Тормыш стрессыннан читләшергә теләгән шәхесләр мәчеләрнең тавышсыз булуына һәм тынычландыручы йогынтысына хайран кала. Диярбакырда туып үскән йортының эчендә мотлык рәвештә мәче яши, йортның зур ишек алдында исә дистәләгән мәче асрала. Үзе язганча, Пәйгамбәрбезнең нәселеннән килгән әбисе Музайян ханым һәм бабайы Мөхәррәм бәй һәрбер песине кайгырта. Мәчеләрнең ризыкларын һәм суын бирүдән җаваплы хезмәткәрнең эшен күзәтеп тикшереп торганнар.
Muhittin Ibn Arabi bulay дип аңлата. Йорт içindәге һәм ишек алдындагы песиләргә гарәттә кеше исемнәре бирелә. Зухти, Памук, Зия, Сары кыз, Шәшәк, Орхун һәм башкалар. Нигә шушылай булуын сораган чакта исә мәрхүмә әбим булай дип җавап бирде. Башта меңләгән еллык төрек юласында, аннан соң төрек тәккә мәдәниятендә и халкы белән бергә үскән песиләргә кеше исемнәре кушыла. Чөнки яхшылап, игътибар белән карасаң, шуны күрәсең, улым. Песиләр кеше кебек һәм аларга әйтелгәннәрне аңлыйлар. Мәше рухы кеше рухына бик охшый. Шуңа күрә аларга кеше исемнәрен бирергә кирәк. Чын мәгънәсендә кеше булган аларның морауларын да аңлый. Белем алу өчен Франциядә булган чакта француз укытучым нидә дә булса бер тема мәсьәләсенә килешә алмаган чакта шаяртып, без дөньялы, сез исә сыйруслы. Бушка тырышмыйк, бер-беребезне аңлый алмыйбыз дип елмая иде. Песиләрнең, бүреләрнең һәм аларның җан юлдашы төрекләрнең дөньялы булуын уйламавын, төрекләрнең төп ватанының Сириус йолдызы булуын, дөньяга килгән чакта да мәчеләрнең һәм бүреләрнең төрекләргә юл күрсәтүен әйтә. Кем белә, бәлки ул хаклы булгандыр. Мөхтәрәм таңшар, халыкара мөнәсәбәтләр бүлегеше фәннәр докторы Җәмил Дуаш Ипәкнең язмасына нигезләнеп әзерләнгән тапшыру тезбәбезнең киләсе чаралышында шашу өмете белән исән иман булыгыз. Төрки дөньяның йолдызлары. TRT Türkiye avazı dünyanın her bucağında tәүлек буе сезнең белән. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кило кесешлегеннән Төрксат 3 һәм Төрксат 4 ярышны белән 3 тапкыр w.trtdinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna кушымтасыннан Voice of Turkey вот ис радио каналыннан тапшырыла. Ярты сәгатьлек тапшыруларыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8нче артыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3 һәм Төрксат 4 ярышлары белән 3 тапкыр w.trtdinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna кушымтасыннан вот вес радио каналыннан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.